Исәнмесез. Бүген без Дөнья студиясында Альберт Борханов белән сөйләшәбез. Ул Бөтен Россия төбәкне өйрәнүчеләр җәмгыятының рәисенең урынбасары, Татарстан төбәкчеләренең совет рәисе. Көткән көннәр җитте, Альберт әфәнде. Менә шушы апрель аенда булачак төбәкчеләр форумы башланачак тиз арада. Инде хәзер искә дә төшик, иң соңгы сүзләрне әйтик. Нинди форум була бу, нәрсә турында була һәм ничек үтәчәк? Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, без беренче тапкыр уйлаганда бу форумны үткәрергә Татарстанның төбәкчеләрне җыярга уйлаган идек. Шундый фикер. Шуннан әкренләп җыелышлар вакытында, оештыру эшләре вакытында без моны киңәйтергә уйладык. Һәм бу инде әйтергә була, зур форумларның арасында, безнең төбәкчеләр арасында бер 5 форум булды, җыелышлар, төрле форматта. Рәсми рәвештә бу икенче татар төбәкчеләрнең форумы дип әйтергә була. Ул дөрес тә була. Чынлап та беренче тапкыр без җыелган идек Казанда 15 елда. Шуннан соң без очрашулар булды Уфада. Яңадан беренче тапкыр Казанда махсус Татарстанның төбәкчеләр җыелышы булды, Башкортстанда булды. Һәм башка җыелышлар безнең регионнарда булды. Бу форумны кемнәр үткәрә һәм анда кемнәр килә? Ул булачак 3-5 апрельдә Казан шәһәрендә. Төбәк үткәргән урыны инде милли мәдәни үзәк, Казан дип әйтәбез. Моны оештыручылар беренчедән гомум татар төбәкчеләр өйрәнү җәмгыяте, икенчедән Татарстан Республикасының без әле генә уставын регистрировать итсек. Теркәлүгез белән котларга кирәк. Рәхмәт. Икенче оешма дип әйтергә, и безнең күп ярдәмчебез инде безнең Татар конгрессы һәм Милли шура элек төзелгән менә җәйкене. Дәүләт тә ярдәм итте. Шуның өчен безнең эшләр быел яхшырак бара. Кемнәр катнаша? Ничек? Катнашучылар без булай уйладык. Тәүдә без уйлаган идек 150 кеше Татарстаннан, 200-дән күбрәк чит регионнардан, ләкин безнең Татарстаннан 180 кеше һәр җыябыз, чөнки без куйган идек беренче рәвештә 2 кеше һәр районнан һәм активистлар Казаннан һәм башка регионнардан. И читтәгеләрне уйлаган юк иде тәүдә. Шуннан безнең Татарстан буенча инде булай килеп чыкты. Һәр районга без 3-4-5 кеше бирдек. Кайсы район, мәсәлән, квота карадык конкретно. Ул ничек төбәкчеләр? Булар кемнәр килүчеләр, алар бер кеше сөйләгәнме? Төбәкчеләр әйтеп куярга кирәк. Мәсәлән, бик актив эшләүче регионнар бар. Хәвәскәр тарихчылар. Мәсәлән, Әлмәт районы, Азнакай районы, Балтач, Кумара. Булар көн шөгыльләнгән еллар буе шушы эшләр. Аларның музейлары эшли, районда да беләләр. Китапчылар эшлиләр, аларның бик зур эшләре. Шул районнарга без күбрәк бирдек. Чит төбәкләрдән 200-дән артык булырга тиеш. Без моны хәзер регистрация списокларны төзеп бетердек, теркәүгә әзерләнәбез. Һәм алар бик рәхәтләнеп, кызыксынып киләләр. Без бит бу делегатлардан башка чакыру кешеләр дә бар. Мәсәлән, институтларның директорлары, бүлек мөдирләре, аларның белгечләр булачак. Монда инде профессиональ тарихчылар да булачак. Нигә алар кирәк, чөнки аларның эшләгән эшләрен халык, төбәкчеләр, музей хезмәткәре, укытучылар читтән белергә тиешләр. Нәрсә эшләнә? Галимәт, кызыклы, әһәмиятле чара була икән бу. Инде хәзер программасын әйтеп киткәндә, 3нче көн инде без сәгать 9-дан 12-нче яртыга кадәр безнең Татарстан кунакханасында төркәү була. Шуннан соң сәгать 12-дә без 12-гә барып җитәбез милли мәдәни үзәккә Казанга. Шунда безнең күргәзмәләр була, музей белән танышу, безнең Казанның 1000 еллыгы. Шушы махсус күргәзмә буламы шушы? Махсус эшләбез без китапларны һәр менә авыл, район китаплары, районда чыккан яңа китаплар, анда шәҗәрәләр турында материаллар китерәләр халык. Менә мин Азнакайдан беләм, мәсәлән, беренче кеше махсус доклад әзерли ул тема буенча татар шәҗәрәләре. Соңрак без сәгать 14:30-да сәгать 5-кә кадәр кичке үткәрәбез түгәрәк өстәл. Ул түгәрәк өстәлдә катнашалар атаклы галимнәр, тарихчылар күбесе. Икенчесе төбәкчеләр килгән читтән, өченчесе бу җәмәгать хезмәткәрләре һәм активистлар. Беләсезме, безнең анда төп рәвештә куелган мондый проблема. Татар авылларының һәм төбәкләрнең тарихын язганда табигый объектлар һәм мирас, тарихи мирас һәйкәлләренең роле. Бу бөтен форумның, бөтен җыелышның шуның темасы шулай. Шулай без анда конкрет нәрсәләр. Мәсәлән, музей хезмәткәрләренең авылны ничек сакларга,
Түгәрәгестәлдә катнашучылар үз фикерләрен әйтәләр. Икенче көнне нәрсә була? Икенче бу моны кич белән безнең әле очрашу була сәгать 6-дан соң. Без үткәрәбез Пермь краеннан килгән татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең чыккан китапларының презентациясы була, күрсәтәбез аларны. Икенче көн Алла бирсә сәгать 9-дан 12-гә кадәр безнең пленар утырыш була. Анда 20-гә якын доклад хәзер әзерләнгән. Без темаларны уйлап бетердек. Хәзерләрне теркибез. Шуннан соң әйтеп китәсем килә, Алла бирсә безнең хөкүмәт җитәкчеләре килергә, мөмкин булса президент та килер дип уйлыйбыз. Ышанып калабыз. Обедтан соң инде пленар утырыштан соң бездә резолюция кабул иткәч, шуннан соң без инде архив хезмәткәрләре милли архивтан Татарстаннан килеп монда семинар шикелле үткәрәләр. Өйрәтү, кичен без үткәрәбез инде мәдәни программа буенча инде театрда, Тинчуринда һәм башка җирдә. Монда бер нәрсә әйтеп китәргә кирәк. Безнең менә бу конференция җыелышның форумны әзерләгәндә biz iki zor җиңүгә дип барып җитәргә. Беренчедән безнең Татарстан төбәкчеләренең оешмасының татар тарихын өйрәнүче һәм аларны өйрәнүче оешманың уставы кабул ителде. Шуннан соң икенче зур нәрсә дип әйтергә, туган җир, родной край дигән ике телдә рус һәм татар һәм рус телендә язылган мәкаләләр без анда басып чыгара, 350 биткә якын. Аның хәзер макеты әзер, менә беренче көнне ул журнал чыгарга тиеш. Миңа хөкүмәт ярдәм итте бу журналны бастырырга. Без 500-дән артык тиражын чыгарга тиешбез. Бу беренче номер, зур номер дип әйтәбез. Махсус бу журнал 4 тапкыр чыгара. Аның баш редакторы Дамир Исхаков, минем урынбасары. Бик күп материаллар тупланган. Анда, мәсәлән, статья бар Арча шәһәренең тарихы буенча, безнең эшләгән төбәкчеләрнең төрле юнәлеш, Әлмәт тарафында, Әлмәт энциклопедиясе күп нәрсә эшләде, һәм башка материаллар. Менә шулай итеп, милләттәшләр, һәр гаиләнең, һәр авылның, шәһәрнең, төбәкнең тарихы бар. Безнең милләтебезнең тарихы менә шундый компонентлардан тора, һәм шушы тарихны язучылар, өйрәнүчеләр Казанга 3-5 апрельгә җыела, һәм бу турыда, аның программасы турында без әле генә ишеттек. Шушы оешманың җитәкчесе Альберт Борхановтан. Рәхмәт. Безнең бер максат бар, әйтеп куйым. Гарифҗан Мөхәммәтшин Балтачтан ул әйтә, һәр татар авылының тарихы булырга тиеш. Без дә шуны омтылабыз.